Бүген Иске Кулат кешеләр поселогында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Рафаил Җәфәр улы Мавлютовка 45 яшь тула. Бар якыннары бергә җыелып, аңа матур бәйрәм иртәсе бүләк итәргә булганнар. Беренчеләрдән булып, күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Гульнара Камильевна, балалары Тимур, Реналь, кайнанасы Рәшидә Исхаковна, әнисе Рәхилә Исхаковна котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан тормыш иптәшем, шын күңелдән сине матур туган көнең белән котлыйм. Күтәрелеп караган туры карашыңнан бит очларым ут капкандай кызышкан чаклар инде күптәннән үткән икән. Еллар хәтсез генә тәгәри, хисләрнең әле берсен, әле икенчесен күңелләргә төккән икән. Чынлап та, бүген синең күзләреңә туры карасам, юк, бит очларым алланмый, күңелләрем тула хөрмәт белән, сөю белән. Мин бит сине ирлегең, чын ирлегең өчен, авырлыклар алдында бөгелеп төшмәвең өчен, миңа ныклы терәк булганың өчен хөрмәт итәм. Көлкеле мизгелләрдәге шаянлыгың өчен сиңа тартылам. Сабыйларыбызның җан аткан әтисе булганың өчен якын итәм. Киләчәккә якты хыялларың өчен, өметләрең өчен куеныма алам. Мин бит сине минем ирем булганың өчен яратам. Шул бит очларын аллата алырлык хисләрең өчен сагынам. Бик яратам сине. Рәхмәт булганың өчен, рәхмәт сиңа. Һәр вакыт шулай бер-беребезгә ярдәм кулы сузып, авыр чакларда бер-беребезгә терәк булып яшик. Кулга-кул тотышып, тормыш юлыннан бергә атлыйк. Күзләребез һәр вакыт мәхәббәт белән янсын. Матурым дип миңа бер эндәшсәң, дөньяларым китә яктырып. Бәхет бит ул яшәү яннарыңда, назларыңа синең төренеп. Мин яратам сине дисәң әгәр, күзләремдә нурлар кабына. Син сөеклем, бәхет кошым дисең, син дә бәгърем минем уемда. Син минеке диеп әйтүләрең бер рәхәтлек бирә җаныма. Рәхмәтле мин бик тә Ходаема, синең белән бергә булганга. Шатлык, кайгыларны бергә уздык, бирешмәдек җилгә, давылга, сабыр булып кала алдык, ни көтсә дә безне тормышта. Бер-беребезне югалтудан куркып, тату гомер иттек дөньяда. Мин бәхетле, иркә хатын булып яши алганым яныңда. Газиз кешебез, кадерле әтиебез, сине шушындый зур һәм якты бәйрәмең, туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа исәнлек, саулык, озын гомер, гаилә шатлыгы, җан тынычлыгы, ак бәхетләр телибез. Көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсеннәр. Без сине һәр вакыт улларыңа чын ир-ат өлгесе булган өчен яратабыз. Өлешемә тигән көмешемдер, гомер юлларымның җылысы. Назлап тора һәр чак күңелемне әти кулларының җылысы. Чәчләреңне әти шал басса да, күңелең көр, һаман яшәле. Җаның тыныч, тәнең таза булсын, кайгы-хәсрәт күрми яшәле. Рәхмәт әткәй, барысы өчен дә, без бәхетле синең яныңда. Син зур терәк безгә авыр чакта, тормыш ямьле, тик син барында. Кадерле Рафаил Җәфәрович, матур туган көнегез котлы булсын. Якыннарыгыз сайлаган җырны тыңларга чакырам.
Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Икәү бергә гомерлеккә. Рафаил Җәфәр улы Мавлютовны 45 яшьлек юбилей тантанасы белән чын күңелдән бүген Арслановлар гаиләсе. Бажасы Гаяз Салимханович, җиңгәсе Римма Камильевна, балалары Гөлназ, Гөлшат, Регина, оныклары Султан котлап шулай ук үз теләкләрен җиткерәләр. Субханаллах, бүгенгегә якыныбызга күз тимәсен. Ул барысын да булдыра алган ышанычлы гаилә башлыгы. Балаларына мәрхәмәт күрсәткән газиз әти. Туганнарына, якыннарына хөрмәт ителгән якын кеше булды. Тормышы аның сыкланырлык, һәр гамәледә гыйбрәт алырлык. Без ике гаилә һәр вакыт бергә һәм бердәм булып яшибез. Бәйрәмнәребез дә, кайгы-шатлыкларыбыз да уртак безнең. Ул һәр вакытта иң беренче булып ярдәмгә ашыга. Тыйнак холкы, тырышлыгы һәм сабырлыгы аның үрнәккә куярлык. Сиңа якыныбыз 45 яшьлек юбилееңдә бары саулык, исәнлек телибез. Имәндәй нык бул, гаиләң сиңа ышанып яшәсен. Балаларың да бар эштән сиңа карап үрнәк алсыннар. Гаиләгезгә бәла-каза, кайгы-хәсрәт ишек шакып кермәсен зинһар. Бәхетегезне Раббым үзе күпсенмәсен. Ак кошлар мәхәббәте язсын. Сиңа дөньядагы иң якты теләкләрне юллыйсыбыз килә. Ул да булса сәламәтлек. Чөнки сәламәтлек ул бәхет, шатлыкка, саф мәхәббәткә, муллыкка нигезләнгән бәрәкәтле тормыш. Хәләл җефетең, Гөлнара белән бал җимешләрегезнең игелеген күреп тигезлектә яшәгез. Йөзеңдә елмаю, күңелеңдә көндә кояш балкып торсын. Барлык матур хыялларыңны, изге теләкләреңне Ходай чынга аштырсын. Без котларга булдык сине, матур бәйрәмең белән. Бары әле 45-ң, яшьлек тантанаң белән. Ни теләргә уйлап куйдык, шөкер Алла бар барысы. Тик килмәсен янәшәңә бәла-каза, кайгысы. Хатының белән яратып, сөйлешеп яшәгез. Балалар өчен тырышып бу дөньяда яшнәгез. Үсеп җиткәч, балалар да сезне хөрмәт итсеннәр. Әти-әниләрен олы хәрефтән кеше итсеннәр. Рәхмәт сиңа. Бер кайчан да бажаңны онытмыйсың. Туганлык һәм дуслыктан борыныңны җыймыйсың. Бәхетләрең шашып торсын. Кабул булсын бар дугаң. Насыйп итсен озын, имин, иманлы гомер Ходаң. Без җыелдык котлар өчен, иң җылы сүзләр эзләп. Сыкланып һәм горурланып яшибез сине күзләп. Бар туганнар, якыннарың ихластан сине котлый. Шатлыгыңны бүлешергә матур җырны да юллый. Кадерле Рафаил Җәфәрович, без дә матур теләкләргә чын күңелдән кушылып, якыннарыгызның музыкаль сәламен сезгә җиткерәбез. Рәхәтләнеп аны бергәләп тыңлыйк. Кытлауларга баш аяктан чумган көн, туган көн, саннар алмашылган көн. Теләкләргә кытлауларга баш аяктан чумган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка айырылып торган көн. Елга
көн, күңелдіктен тулған көн. Кірпіклерді сұрамыйша, жыланырға тұрған көн. Туған күн, туған көн, күңелдіктен тулған көн. Кірпіклерді сұрамыйша, жыланырға тұрған көн. Елға бір генә киләу, біз туған күн, туған көн. Шуның белән башка көннән айырылып торган көн. Елга бер генә киләу, без туган күн, туган көн. Шуның белән башка көннән айырылып торган көн. Жырлап бейіп уйнап келіп, көңіл аша тұрған көн. Туған күн, туған көн, дос туғанны жиған көн. Жырлап бейіп уйнап келіп, көңіл аша тұрған көн. Елға бір генә киләу, біз туған күн, туған көн. Шуның башка көннән айырылып торган көн. Елга бер генә киләу, без туган күн, туган көн. Шуның белән башка көннән айырылып торган көн. Шуның белән башка көннән айырылып торган көн. Айырылып торган көн. Туған күн, туған көн. Туған күн белән, туған күн белән, туған күн белән, туған күн белән. 18 сентябрь көнне шулай ук гаиләбездә матур бәйрәм булып узды. Әниебез Рәшидә Исхаковна да туган көнен каршылады. Шул форсаттан бар балавыныклары, кызы Римма һәм Гөлнара гаиләләребез белән аны шулай ук котлап китер идек. Сөекләнкәебез, гомер барышында син байтак йокысыз төннәр һәм безнең өчен кайгыга күмелгән көннәр үткәрдең. Уйлама, без белмибез, күрмибез, булмаса аңламыйбыз дип. Киресенчә, без барын да аңлап яшибез һәм синең алдыңда мең бурычлы икәнлегебезне беләбез. Хәлләреңнән килсә гафу ит, әгәр рәнҗетерлек сүзләр әйткән булсак. Үткән туган көнең белән котлап сиңа кояштай озын гомер телибез. Бәхетең гомерле, гомерләрең бәхетле булсын. Әни дигән сүз кыска да, тик кадере күп аның. Ике дөнья җәннәтендә урыны булыр аның. Әнием безнең өчен генә һаман да яшәп килә. Безгә бар сөю назын да, мәхәббәтен дә бирә. Бүген җитте туган көнең. Ял ит әйдә утырып. Сиңа теләкләр телибез кушуш итеп тутырып. Әни дисәм, күзгә яшьләр килә, туктатасы килә вакытны. Аптырама, әнием һаман япь-яшь калса иде димен шул чакны. Әни дисәм, көчем, дәртем арта, шатлыгым да күбрәк тоела. Әни дисәм, балачагым кире кайткан кебек миңа тоела. Ашыкма картаерга зинһар, мәңге яшә безнең яннарда. Әнкәй дисәк, яңа мәгънә белән яши төсле безнең җаннарда. Кадерле Рәшидә Исхаковна, балаларыгыз бик үтенеп, әнием гөлләре дип исемләнгән җырны сезгә бүләк итәргә соралдылар. Кире какмыйча сорауларын үтибез. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Сине котларга куаналар барча балаларың
Синең белән бергә булганга, туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Бар балаңа җитә җылылыгың, изгелеккә тулы күңелең. Яшәү яме бирә синең күзләр, зур көчләргә ия һәр сүзең. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Кунакчылда юмарта син әни, гаделдә син туры сүзле дә. Көчле рухлы газиз әни дә син, киң күңелле гүзәл нәнәй дә. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Бар баланың игелеген күреп, бала кайгылары күрмичә, озак еллар безне шатландырып, исән имин әни син яшә. Туган көнең